Кәләшне яулап алу өчен егетләр ниләр эшләр иде? Чәчәкләр, матур сүзләр, шигырьләр һәм башкасы. Бер төрлелек бар кешедә. Дөрес, хәзерге заманда нәрсә беләндер шаккатыру бөтенләй дә авыр. Юк, без фәлсәфәгә бирешмәдек. Без шулай Рамил Хәйретдиновка клип төшерәбез. Гадәти ситуациядә түгел. Рамилгә хан кызын яулап алу өчен тылсым күрсәтергә кирәк булачак. Падишаһ шундый шарт куя. Әлбәттә, тылсымны булдырырга без бергәләп ярдәм итәбез. Эчтәлек хакында тулырак клипның режиссеры, операторы, сценарий авторы Айдар Шаймарданов сөйләде. Бүген без зур төшерү площадкасында biz Рамил Хәйретдиновка аның тәүге клибын төшерәбез. Әлбәттә, эш бүген бик каты булачак, ни өчен дигәндә, чөнки без тарихи вакыйгаларга нигезләнеп, эчтәлекле, шул ук вакытта күңелле мәҗлес клибы ясарга алындык. Хәзер Әгәр дә берәр тылсым белән мине шаккаттыра алсаң, кызымны сиңа бирәм. Клипта катнашучы артистларыбыз да гади генә түгел, алар Рауил Шәрәфиев, ул РСФСРның халык артисты, күп кенә еллар театрда эшләп инде төрле образларга кергән кеше. Ул бүгенге көндә падишаһ, патша ролен башкарачак һәм инде әлбәттә Рамил Хәйретдиновны төрле ысуллар белән сынап караячак, чөнки клипның эчтәлегенә килгәндә Рамил вакыт машинасына эләгеп, үзенең тылсымы аркасында ул нәкъ менә патша сараена килеп эләгә һәм инде патшаны үзенең тылсымнары белән шаккаттырмакчы була. Ләкин андый гына тылсымнарны күргән патша әлбәттә инде Рамилнең зинданга илтеп яптырта һәм әгәр дә моңарчы күрелмәгән тылсым күрсәтсәң генә, мин сине исән калдырам һәм үземнең кызымны сиңа ышанып тапшырам гомерлеккә ди. Иштәлек инде кызыклы булырга ошаган. Алла бирсә, без инде аны башкарып чыгырбыз. Шулай итеп без эшне башлыйбыз. Чыннан да клипның актерлар составы бик көчле. Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин театрлары, Казан кичләре бию ансамбле артистлары гаҗәеп рольләр башкара. Профессионаллар белән эшләү сыйфатта уңай чагыла. Актерлар камерага да ияләшкән, үз вазифаларында яхшы аңлый. Төп рольләрнең берсен билгеле булганча Россиянең халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Рауил Шәрәфиев башкара. Вот. Настоящий. Натуральный. Ай! Сикер бакка. Барлык регалияләренә, дәрәҗәсенә дә карамастан Рауил абый гади, сабыр, эчкерсез аралаша. Бу клипның герое эләгә үткән заманга. Ханнар дөньясына барып эләгә инде, патшалар дөньясына. Шунда бу ханның кызы җегеткә, безнең героебызга Рамилгә үлеп гашык була инде, саргая башлый. Ләкин хан бит, минле көчле, ул элекке ханнар гына түгел, хәзергеләр дә хан булса, шактый. Һәм андый килде китте җегеткә генә үтеп барышлый төрле әтерәгәләмгә генә бирәсе килми бит кызны. Оннан аны кызына гашык булган өчен инде ачуыннан зинданга җавап куя. Әйтә, әгәр дә мине шаккатырлык берәр тылсым эшли алсаң, бирәм кызымны ди. Аму инде аны хәзерге заманга алып кайтып, шушы заманны күрсәтә дә аны тылсым итеп. Һәм хан әлбәттә монда шакката тел шартлата да, бүре тылсым ышандыра, һәм Аллага тапшырып кызны җегеткә бирә.
Рауль Шәрәфиев дистәләгән еллар театр сәхнәсендә бихисап рольләр башкарган. Кино өлкәсендә дә абруй казанган актер. Татар рус эстрадасының танылган җырчылары да клипларда төшергә аны чакырып кына тора. Мәртәбәле шәхеснең Рамил Хәйретдинов клипында катнашуы юкка түгел дип уйлыйбыз. Рауль әфәнденең театр турындагы фикерләрен, яшьләр иҗатына карата мөнәсәбәтен үзеннән белдек. Кайбер нәрсәләрне теге яңалык кертә башлыйсың яшьләр. Олылар гаҗәпләнеп карыйлар бу нәрсә эшли дип. Хәзер без яшьләргә бераз гаҗәпләнеп карыйбыз. Бу нинди театр, безнең театр түгел дип, менә без үзбез консерваторга әйләнеп барабыз инде. Дөнья үзгәрә, шуңа күрә эстетика да үзгәрә. Шуңа күнегергә туры килә хәзер безгә дә инде яңа эстетикага җайлашырга туры килә. Мәсәлән, без элеккеге язмаларны тыңласак яки карасак артистларның, кайберләре бигрәк тә ничектер примитив сыман тоелганнары була. Хәзерге яшьләр бит алар шактый җылырлар, безнең сыман мукыт түгел, ни түгел, алар башка заман кирәк, уенда башка кирәк. Әлбәттә, менә безнең замандагы театрдан айырмалар буларак хәзерге театр яшьләре, алар хәрәкәт мәсьәләсендә бездән алгарак киткәннәр. Алар җәһәтрәк хәрәкәтләнәләр, төрле кульбитларда ниләрдә эшли алмый. Мин мәсәлән эшли алмадым, гомер буе кызыктым. Мин шундый эшли алсам, минем физик мөмкинлекләрем булса, бездән өйрәтмәделәр аңа мәтәл чыгартып китеп, кульбит ясап китәргә шатлыктан мөмкин. Әзерме? Әзер. Киттек давай бир. Артист әгәр дә бөтенләй рольгә кирип китсә, аның уйнауның ләззәтен белә алмый. Ул ситтән үзен карап торырга һәм рәхәтләнергә тиеш генә. Хан кызы образын уйнаучы Гүзәл Галиуллина Кәрим Тинчурин театр актрисасы. Осталыгын төшерү вакытында тулайым ачып бирде. Матур образ тудыру клип уңышына бер адым бит. Аның да хис кичерешләре үзенчәлекле. Уйнаган роли турында ул канәгать бәяләмә бирде. Әлеге клипта мин зур дәүләтнең патшасының бердән-бер яраткан кызын уйныйм. Һәм инде менә минем героиням бер егеткә гашык була, әмма минем әтием каршы килә безнең мәхәббәтебезгә. Һәм инде без бергә булыр өчен ул безгә, ул минем сөйгән ярыма бер шарт куя. Син мине гаҗәпләндерсәң, мин сиңа яраткан кызымны кияүгә бирәчәкмен ди. Һәм инде менә минем яраткан сөйгән ярым төрле гаҗәпләндерерлек нәрсәләр уйлап табып, үз максатына ирешә. Һәм инде без бергә калабыз. Образга керү өчен төрле ысуллар бар. Мәсәлән, менә эчке дөнья һәм инде менә әлеге клипта да, мәсәлән, без матур костюмнар киеп, үзебезне нидер дәрәҗәдә менә шушы тылсымлы дөньяда хис итәбез. Һәм инде менә бу атмосферада үз итә. Шуңа күрә менә эчке дөньяга килсәң инде, мәсәлән, мин патша кызын уйнар өчен, әлбәттә үземне шундый бер кыз итеп хистәргә тиеш. Шундый матур дөньяда яшәүче, үз дәрәҗәсен белеп, тәрбия алган, укыган, шундый кыз булырга тиеш. Эчтәлеккә туры китереп сайлаган биналарда берничә. Ул зур сәүдә үзәге һәм туган авылым күңел ачу комплексы. Сәүдә үзәгендә барган төшерү процессы вакытында клип төркеме үзләренә игътибарны җәлеп итте. Байтып бизәлгән костюмнарда йөрүче актерларны фотографиягә, видеога да төшерделәр. Алар шул рәвешле күпләрнең кәефен күтәрүгә дә сәбәпче булды. Киттек җегетләр. Җылмайма инде, җылмайма. Син җылмайга тиештегез? Кем? Ханнар булгач, аларның сакчылары да була. Безнең вәзирләр дә сынатмады. Без бүген клипта патшаның вәзирләре ролендә уйныйбыз. Без патшаны һәм аның кызын Рамилдән саклыйбыз. Без әзер. Әлеге клипта үз осталыкларын биючеләребез Айрат Загидуллин һәм Миләүшә Фазлыева күрсәтте. Алар бию буенча Рамилгә биргән дәресләре, аның белән танышу, аралашу вакытлары турында сөйләде. Манзара концертын әзерләгән вакытта ул безгә берничә тапкыр килеп китте. Без аның белән бию движениеләрен өйрәнеп алдык. Концертта биер өчен бергәләп. Аннары бик тырыш малай, бик уңган малай.
яхшы әти кеше. Без аның белән инде күптәннән таныш. 11нче класста таныштык. Без аның белән татар егете конкурсында. Шуннан китте дә бер заманны Рамил шалтырата, менә Айрат хәлләр ничек? Нишләп ятасың? Син әле биисеңме дип сораулар белән әйтәм, биим, нигә сорыйсың? Менә мин алып баручы булып эшли башладым әле, миңа биишләр кирәк ди. Аннары шулай китте, банкетларда бергә эшләп киттек, Аллаһка шөкер. Һәм менә әкренләп Рамилнең дәрәҗәсе күтәрелә башлады, концертларга чакыра башлады, клипларга чакыра башлады. Менә хәзер беренче клипын төшерәбез, Алла бирсә. Сен сау гына. Булай нәрсә әйтергә инде? Яхшы, гади кеше, молодец, тырышчан, эшчән. Безнең бит инде клип патша заманындагы вакыйгаларга нигезләнеп төшерелә. Шуңа дагы инде без шушы патша сараенда, хан сараендагы биючеләр вазифасын үтибез. Рамил бит инде ул безнең патша кызына гашыйк. Шуңа дагы инде аларның туй була, һәм шул туйда инде без биебез, күңел ачабыз, җырлыйбыз дигәндәй. Рамилнең үзенә дә бар сөйкемлелеген эшкә җигеп, җиң сызганып эшләргә туры килде. Главное камерага обращение визуальный аның белән. Син әйтеп тор, аның белән булганда. Да, мен әйтәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Клип барышында ул хан алдында да баш ия саг астында да утыра, заманча тормышында күрсәтеп йөри. Бу тырышлыклар юкка китми. Рамил үз дигәненә ирешә. Сюжет ахырында гөрләтеп хан туе да уза. Дәртләнеп, җырлап биеп төшерелгән клип күңелле, ачык төсләргә бай килеп чыкты. Костюмнар күпшылыгы ягыннан да калышмый. Клип җырны, җыр клипны тулыландырып тора. Без исә тылсымнар иленә сәяхәтнән шулайрак башкарып чыктык.